Беләмесез, татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада Касыйм шәһәре татарлары яшәеше. Яшьләр белән эшләргә тырышабыз. Конечно, төп бурычыбыз безнең тел саклап калу. Казакъстанның Петропавловский шәһәре мәчетендә татар теле дәресләре. Бүгенге дәрес исем һәм исемнең күплек һәм берлек санына багышланган. Аның балларын бөтен дөньяда беләләр. Кыргызстаннан милләттәшебез Умарташы Әсхат Галиев. В данный момент реализуем мед в Арабские Эмираты, в Японию, в Россию, также в Китай. Вот в эти страны большие. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерә. Касыйм татарлары Идел буе татарларының этник төркеме һәм аз санлы булуга карамастан, ул башка төркемнәр арасында мәдәният һәм көнкүреш үзенчәлекләре белән аерылып тора. Алар Касыйм шәһәрендә һәм кечерәк тупланган төркемнәр булып, Рязань өлкәсенең Касыйм районында яшиләр. Күптән түгел безнең төшерү төркеме Касыйм шәһәрендә булып, андагы татарларның яшәеше белән танышып кайтты. Учащиеся, ученики, вот мы им рассказываем о касимовских татарах, о быте, о культуре нашего народа. Вот, и, естественно, рассказывают там о своем прошлом, о том, что как наш... Рязань өлкәсе Касыйм шәһәрендә узган очрашулар тарихны барлаудан башланды. Борынгы чыганаклар буенча хан мәчетен 15нче гасырда Касыйм ханлыгына нигез салучы Солтан Касыйм төзеткән. Мондагы мөритүче милләттәшләребезнең горурлыгы булган хан мәчетендә бүген төзекләндерү эшләре алып барыла. Реконструкция будет предусматривать, чтобы люди могли посещать это и в зимний период времени. Вот. Сейчас в зимний период это чисто не открывается. Также будет предусмотрено, чтобы люди могли подниматься на ханскую мечеть. Там сделано специально будет крыша стеклянная, пороги с подогревом, потому что там есть слуховые окна, через которые попадает там влага, снег, дождь. Все это будет подогреваться очень красиво. И внизу находится дверь такая потайная есть, про что вот Ирина Николаевна рассказывала, как бы подземный ход. Это тоже можно посмотреть, очень интересно. Но там проектировщики заложили бойлерную. Там будет охранная система, сигнализация, все это будет связано, на телефон будет выводиться. И здесь останется молельный зал, его приведут в соответствие. Здесь будет в этом зале останется конференц-зал, такой вот, чтобы, допустим, могли и мамы приехать, какие-то конференции проводить здесь. Вот. И на первом этаже будет отдельный вход с той стороны, потому что первый этаж он сохранился в том первозданном виде, как и раньше был, такой с этими арками, со сводами. Если есть желание, можно сходить посмотреть. Но там просто реставраторы полы снимали. Вот. И как бы мы очень хорошо работаем с казанскими археологами, вот, с музеем института имени Марджани, археологическим институтом. И вот у нас постоянно копает здесь Фарид Ахмедгалин, работает. Вот, и он как бы нам эти экспозиции тоже будет предоставлять. Они здесь находят интересные вещи. Әйе, Рязань өлкәсендә гомер итүче милләттәшләребез үткәннәрне дә барлый. Бүгенгесен дә бизәп яши белә. Рязань өлкәсендә татарлар бүгенге көнгә бөтенесе оешкан. Ничегендә әйтим, менә бездә Рязанда 10 елдан артык татар оешмасы бар. 25 ел татарлар үзләренә религиозный организация оештырган иделәр. То есть без менә шул ике организацияда тупландык и бөтен dini məsələlərimizni, kultura, mədəniyyət məsələlərin barısında biz çişəbiz. Bizning avtonomiya 10 gına yıl bolsa da, 15 yıl tamamlazaat Rязань ülkəsində biz sabantoylar uzdırığa tutunduk. Sabantoylar. Birinci Sabantoy 20 yıl üstüne tamamlazaat менә Какрас Касимов шәһәрендә, Касимовский районда birinci Sabantoylar uzdırdık. Аннары инде менә татар районы бар, Ермешинский район кушылды, аннан Сасовский район кушылды. Без бик яхшы шул Сабантойларны уздырабыз. Рязань өлкәсендә татарлар саны 5 меңнән артык. 5 меңнән артык. Вот, яшьләр бар. Яшьләр күп. Ну, киләчәктә дә яшьләр белән эшләргә тырышабыз. Конечно, төп бурычыбыз безнең тел саклап калу.
Мен инде вот 25 ел шул татар халкы белән эшлимен. Иң төп мәсьәлә тел саклау. Бик канәгать каламын, менә бездә региональная автономия эшли. Илдар Динарович возглавлять итә ул безне әле үзебезне барыбызны да күмәкләштерде, бергә эшлибез. Вот һәр вакыт бер-беребез белән киңәшәбез. Һәр вакыт киләбез бер нинди дә булса бер фикергә. Бер фикердә булганда гына зур күркәм гамәлләр башкарып була шул. Ләйсәнә Сыдырдинова, татарлар, Касыйм шәһәре, Рязань өлкәсе. Мин әйтер идем, җанисәп бик түбән дәрәҗәдә үтте. Башка еллардагы үткән җанисәп белән чагыштырганда. Иң беренче минем шикләнүем ни өчен? Bütün танышларым, якыннарыма, минем гаиләгә дә җанисәпне үткәрүче язучылар килмәү. Җанисәпнең кайбер саннарын карасак, ул да булса милләткә кагылышлы саннар, ул да булса туган телне беләсезме, белмисезме дигән саннар. Ул вакытта шул вакытта мигрантларның саны теркәлгәнме, теркәлмәгәнме, андый саннар бик шик тудыра. Чөнки алар конфиденциаль мәгълүмат. Аны кешенең үзеннән генә сорап белеп була. Димәк, фаразларга була, язучылар өйләргә кирип тормыйча гына паспорт өстәлләреннән, МВД чыганакларыннан нидер мәгълүмат алганнар да, шуны гына теркәп куйганнар. Менә милләтең кем, туган телең нинди дигән сорауларга җаваплар бирмәүчеләр бик күп. Ул бит инде акылга сыймаслык нәрсә. Мәсәлән, Свердловск өлкәсендә рус милләтеннән булган кешеләр беренче урында сан буенча, икенче урында ни өчендер гомердә булмаган хәл. Үзенең милләтен күрсәтмәгән кешеләр. Бик зур санда. Ул татарлар гына дигән сүз түгел. Ул шулай рус милләтеннән булган кешеләр дә, ул башка милләтләрдән булган кешеләр дә. Шуңа күрә бик зур шик тудыра һәм эшләнеп бетмәгәнлекне күрсәтә. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казакъстанның Петропавловск шәһәре мәчетендә татар теле дәресләре. Бүгенге дәрес исемнең күплек һәм берлек санына багышланган. Аның балларын бөтен дөньяда беләләр. Кыргызстаннан милләттәшебез Умарташы Әсгать Галиев. В данный момент реализуем мед в Арабские Эмираты, в Японию, в Россию, также в Китай. Вот в эти страны большие. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Төньяк Казакъстанда урнашкан Дин Мөхәммәд мәчете Петропавловск шәһәренең төп тарихи истәлекле урыны дип санала. Ул 1852 елда Себер татар сәүдәгәре Дин Мөхәммәд Бичурин ярдәмендә төзелгән. Мәчетнең төп максаты яшь буынга тәҗрибәне тапшыру. Күп еллар дәвамында Дин Мөхәммәд мәчете бинасында татар теле һәм намаз уку буенча дәресләр уздырыла. Килүчеләр арасында өлкәннәр дә, яшьләр дә бар. Күпчелекне әти-әниләре белән бала-чага тәшкил итә. Тулырак киләсе сюжетта. Бүгенге дәрес исемнең күплек һәм берлек санына багышланган. Петропавловск шәһәре Совет урамында урнашкан Дин Мөхәммәд мәчеттә һәр шимбә көн саен татар теле дәресләре үткәрелә. Анда мәхәллә мөселманнарының балалары һәм аныклары бик теләп йөриләр. Дәресләрне тәҗрибәле педагог үз шигырьләр җыентыгы авторы Фаузия Файзуллина алып бара. Сайлыймын без сөт каймак, эремчек, бузыр кибет, буги гипермаркет, беренче ката ашамлыклар саталар. Тел әдәбият дәресләрендә балаларны матур, аңлаешлы итеп сөйләргә өйрәтү, укучыларның телен баету һәм сөйләм культурасын үстерү өстендә эш алып бару укытучы алдында куелган бурычларның берсе. Төп максат укучыларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләү дип саный Фаузия Шарифулла кызы. Менә кешегә нәрсә бирә ала? Туган тел бит ул безнең җаныбыз.
Туган тел бит безнең ул хәзер менә идентичность диләр. Туган телебезне югалтсак, без халык кебек бетәбез. Бу иң куркынычы. Әмма ләкин телемне белмәсәм, гореф-гадәтләремә колак салмасам, ата-бабаларның рухын сакламасам, соң кемсең мин? Бөтенләем беркемдә түгел. Дәресләрдә укучыларның сөйләм телен үстерүгә ярдәм итүче булып төрле дәреслекләр кулланыла. Сөйләм теле ярлы, үз уй-хисләрен аңлатырга сүз байлыгы җитмәгән укучының язма сөйләме дә камил була алмый. Шуңа күрә беренчедән укучыларны дөрес әйтелешкә өйрәтергә кирәк дип уйлый укытучы. Фаузия апа, менә сезнеңчә татар телен өйрәнү нәрсәдән башларга кирәк? Татар телен өйрәнергә авызлардан башлыйбыз инде иң элек. Чөнки алар татар авазын белгән балалар түгел, күбесе ишеткән балалар да түгел, кызганычка каршы. Шуңа күрә мин аларны авазлардан башлыйм. Иң элек үзебезнең төп татар телендә булган у, ж, ң, аннары кечкенә генә шигырьләр дә бирә башлыйм. Алар бик тиз отып алалар. Аларга җиңел күренә шигырьне тыңлап ятларга. Әйтергә кирәк, кайбер балалар берничә ай элек кенә туган телне өйрәнә башлаганнар. Шул ук вакытта хәзер дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Мәсәҗәли, май. Төндә генә җылы яңгыр явып киткән. Кышның соңгы суыктарын алып киткән. Җир өстенә яз ям-яшел келәм япкан. Дәресләргә балалар әти-әниләре, абайлары һәм апалары белән йөриләр. Шуның аркасында алар өчен биредә гаилә, дуслык атмосферасы булдырыла. Ни өчен дәресләргә йөриләр? Җаваплары да кызыклы. Никто из в моем классе не татар, я один. Я тоже один. Я тоже один. А как ты думаешь, для чего тебе нужно знание родного языка? Потому что это мой родной язык. Мы вообще хотим переехать в Казань, а там будут множество татаров. И придется разговаривать на татарском. Из-за этого мы сейчас готовимся. На занятия татарского языка нравится ходить? Да. А почему решили начать? Потому что мы татары. Национальность. А дома тоже разговариваете с родителями Не на особо. татарском? Не особо. То есть, когда пришли, практически не знали, да, язык? Да. А занятия как проходят, вам нравится? Да. Киләчәктә дә биредә уздырылган дәресләр милләттәшләребез өчен йөз аклыгы булып, белем учагын сүндермичә, яшь буынга белем һәм тәрбия бирү миссиясын лаеклы дәвам итәр дип ышанабыз. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казахстан. Дәвам итәбез. Татарлар Кыргызстан җиренә килгәч, үзләре белән сәүдә итәр өчен товарлар гына түгел, борынгыдан килгән кәсепләрен, терлекчелек, игенчелек, күн эшкәртү һәм умартачылыкны да алып килгән. Аларның нәсел дәвамчылары да бу эшне дәвам итә. Шуларның берсе Әсгать Галиев. Булдыклы милләттәшебез Каракылда, гомум алганда Ысыккүл районында алдынгы умартачы, эшмәкәр. Бүген аның бал кыртлары җитештергән бал Россия, Кытай, Корея һәм Гарәп илләренә үк барып җитә. Кыргызстаннан Зухра Фатыхова видеоязмасында. Каракыл шәһәренең нәкъ үзәгендә урнашкан умартачылык эше белән шөгыльләнү өчен кирәк ярыклар һәм иң мөһиме югары сыйфатлы бал сата торган кибетнең хуҗасы милләттәшебез Галиев Әсгать Габдулла улы. Бу кәсеп аңа монда Татарстанның Кукмара якларына революциягә кадәр килгән ата-бабаларыннан күчкән. Аның белән ул инде 40 ел шөгыльләнә. Мои племянники татары тоже держат пчел, тоже передовики производства, хорошие пчеловоды. Занимаемся мы обучением здесь новых пчеловодов. Также имеется у нас цех, пройденный по ХАПСу, по всем параметрам, которые подходят по мировому стандарту по розливу меда. В данный момент мы заготавливаем мед у своих пчеловодов, реализуем его в Арабские Эмираты, в Японию, в Россию, также в Китай. Вот в эти страны большие мы реализовываем мед. Также сейчас договора ведем с Корейской Народной Республикой. Әлеге илләргә бу якларда җитештерелә торган балның 3 төрен җибәрәләр. Ул да булса бөтен дөньяга танылган экспорт центлы, ягъни ак йомшак бал.
Икенчесе таубалы, аны балкортлары диңгез өстеннән 2500 метр биеклектән Эдельвейс чәчәкләреннән җыялар. Өченчесе кырлар үзәннәрдә җыела торган чәчәк балы. Шулай ук бала кушылган төрле табигый тәмләткечләр, мәсәлән, сырганак, барбарис, лимон, сиркә, ана сөте һәм балавыз кушылган 20 төр баллары да бар. У нас чисто экологическая природа, где нету ни одного завода. Мед самый такой, он высокогорный и чистый. Второе, экспорцетный мед именно, он нежный. Даже говорят профессора, его можно употреблять даже сахарным диабетчикам. Шуңа күрә әлеге бал халыкара күргәзмәләрдә бик күп дәрәҗәле исем медальләргә лаеклы. Шунысы да кызык. Тау һәм кыр балын җыяр өчен 3 төр карника, карпатка һәм бакфас атамалы бал кортларын кулланалар. Бакфас тауда күбрәк сиркә җыйса, тигезлектә карника белән карпатка югары күрсәткечләр бирә икән. Елына бу җирләрдә 500 тонна бал җыялар. Тик балны җыю бер, аны эшкәртү дә кирәк. Моның өчен Әсхәт Галиевның дөнья таләпләренә туры килерлек цехлары да бар. Балны алып килер алдыннан аны иң башта тикшерәләр. Первоначально у нас есть камера. В эту камеру помещается где-то до 5 тонн меда. 2 суток этот мед разогревается, не теряя качества, 42 градуса. Вот. Там есть купажный бак, чтобы весь мед, тонна с лишним, была более-менее одинакового цвета и вкуса. Шуннан соң бак торбалар һәм төрле фильтрлар аша үтеп, төрле таләпләргә туры килерлек савытларга урнаштырыла. Зур пластик савытлар, кояш нурыннан саклаучы караңгы төсле һәм үтә күренмәле пластик пыяладан банкалар. Это прекрасные очень баночки хорошие. Вот. Әлегә бал кортлары кышлый, ял итә, ә хуҗалары инде яңа сезонга әзерләнеп, умарта өчен рамнар һәм балавыздан махсус бал әрҗәләре хәзерлиләр. Без вощины пчеловодство не может существовать. А вот производство новых рамок каждый год нужно обновлять сушь. Поэтому каждый год нужно новые рамки и новую вощину ставить, стройку мы называем. Каждый год обновление. Чем больше обновишь, тем больше возьмешь меда. Менә шундый булдыклы бал кортлары сыман шән милләттәшләребез яши Кыргызстанда. Аларга карап татар халкы өчен горурланып торасың. Уңышлы һәм озын гомер телибез үзләренә һәм кәсепләренә. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Каракол шәһәре, Кыргызстан Республикасы. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга шигереп, республика телевидениесенең тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Ишәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Менә ТНВның 1 еллыгына багышланган тапшырулар 29 августта иртән хәерле иртә тапшыру белән башланды. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Хәерле иртә Татарстан, хәерле иртә хөрмәтле милләттәшләр. Бүген 29 август җомга көн. Эфирдә хәерле иртә Татарстан тапшыруы бәйрәм чыгарылышын башлыйбыз. Көннәрдә нинди яңа хәбәрләр бар, милләттәшем күңелең ни даулый, җиргә туасам җанда иҗат кайный, яшәү эфирларга сыялмый, җиргә туасам җанда иҗат кайный, яшәү эфирларга сыялмый. Хәерле иртә газиз халкым сиңа, зур эшләргә чакыра билдәшә, исәни мин көннәр яшьлек дәрте тилеп, яңа гасыр сезгә эндәшә.
Хәерле иртә тапшыру тамашачылар бик җылы кабул итте. Чөнки ул мавыктыргыч та кызыклы да күп мөшәхесләр белән очраша иде ул тапшыруда. Бүген Яңа гасыр телерадио компаниясе үзенең туган көнен бәйрәм итә. Әле бер яшен генә тутыруга карамастан, телевидение урнашкан бина инде шактый бай тарихка ия. Аның беренче нигез ташы 1956 елда ук салына, ә 1959 елның 10 октябрендә исә дәүләт комиссия тарафыннан ул эксплуатациягә тапшырыла. 1960 елда 20 километрга кадәр колачлы турыдан-туры элемтә үзәге оештырыла. Һәм ул беренче тапкыр Урицкий исемендәге Мәдәният сараеннан бәйрәм концертын трансляциялый. Бу телевидениеның техник мөмкинлекләрен исбатлап күрсәтү була. 1969 елда исә радиоцентр барлыкка килә. Һәм ул вакыйга телевидение язмасының яңа бите дисәк тә ялгыш булмас мөгаен. Тора бара инде аклы-каралы киноматериаллар, шул исәптән телефильмнар эшләү мөмкинлеге дә туа. Шулай да әле студиядагы тапшыруларны турыдан-туры эфирдә эшләүләрен дәвам итәләр. Ул чорда әле видеоязмалар эшләнмәгән. 1970 елларда кинокомплекс кулланылышка тапшырыла. Бик күп киноматериаллар барлыкка килә. Һәм инде 1980 еллар башында гына видеоязмалар эшләү мөмкинлеге туа. 1978-80 елларда тагын бер зур яңалык. Ул да булса, төсле телевидение үсеше алга китә. Шул елларда ПТС-4, ПВ-С дип аталучы төсле күчмә станциялар кабул ителә. 1979 елда телевизия хезмәткәрләре Мәскәү Спартакиадасын, 1980 елда Олимпиаданы трансляциялауда катнашалар. 1 сәгатьлек тапшырудан башланган телевидение бүген Яңа гасыр телерадио компаниясе исеме белән бик зур җирлекләрне кулашлый. Сүзебезне киләчәктә дә дәвам итәрбез дип уйлыйм. Сау булыгыз. Үз халкыңны үз итсәң, ят халыкка кыл булмассың дигән борынгылар. Горур булып, милләтебезгә тугры булып яшәргә язсын. Татарлар тапшыруыннан аерылмагыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып хезмәт итәбез. Сау булыгыз.